Классика мені қалса алдарақ бара біздің өсеші бойынша поп эстрада мен бик тә түбән дәрәҗәдә итеп күрәм, чөнки нәрсәләр эшләргә кирәк. Безнең татар җыры мондый төшенкелеккә бирелергә тиеш түгел. Һәм яңа безнең яңа дивендә үзебезнең татарда булган моңлы җырларны кире кайтарырга кирәк минемчә. Композиторлар бик күбәйде бүгенге көндә. Бу ничектер минем күзлектән инде оялыш хәл, чөнки белем кирәк. Читтән карап кына ки шулайрак яңгырарга тиеш дип, аны язарга алынырга кирәк түгел дип уйлам. Чөнки менә бүгенге көндә зауыкны бозучы җырлар бик күп дип әйтергә кирәк. Классик музыкасына килгәндә, әлбәттә, 7 нота гына булса да, безнең хәзерге 21 гасырда без шундый ритмда яшибез. Безнең менә гадәти көнкүреш әйберләрне дә без күрмәгән шикелле тоела. Һәм менә мин үземчә инде үземнең иҗатыма менә шушы темаларга карата пропагандалау өстендә эшлим. Менә ниндидер кеше күрә алмаган, кеше игътибар итмәгән әйберләрне күз алдына китереп, шуны музыка ярдәмендә кешегә тапшырасым килә. Безнең мәдәният министрлыгы менә шушы лицензия сертификатлары кертсә, безнең җырчыларыбызга кемгә концерт куярга ярый, кемгә ярамый һәм халык белән эшләү дәрәҗәсендә мондай масса күләм чараларында кертергә кирәк. Менә шушы зауыкны үстерер өчен бердәм нидер пропаганда өчен башкарсак, без әлбәттә алга китәрбез дип уйлыйм. Бу элеккегә кайту булмый бу? Элеккегә кайту булмый, чөнки без хәзер шушы ритмда үзебезнең юлыбызны дәвам итсәк, эстрада юлында безне чүп басачак дип әйтәсем килә. Чөнки Чуваш фольклорына да кирип киттек, Марий фольклорына да кирип киттек, Удмурт фольклорына да кирип киттек. Әлбәттә, ул интенцион якта халыкка ниндидер яңалык керткән шикелле, алар аны тиз утып алалар һәм ул ниндидер кызыклы кебек. Ләкин без үзебезнең миллилегебездән китәбез кебек. Булачак концертым минем әлбәттә менә шушы музыкада үзелешемне башлап җибәрүм һәм ниндидер иҗатыма 20 ел дип әйтер идем инде, чөнки менә беренче конкурста инде лауреат исеме алу 1995 елда ук булды. Шуңа күрә менә быел 2015 елда инде 20 ел менә шушы минем җырлар, романслар, камера музыкасы, симфоник әсәрләр иҗат иткәнгә әлбәттә бик авыр һөнәр дип әйтер идем. Һәм менә әлеге концерт инде әлбәттә нидер тукталып тору чарасы түгел, ә ниндидер үземә шушы бер этапның йомгагы кебек тә һәм үземә нәтиҗәләр ясар өчен әлеге чараны уздырасым килә.